Assalamu alaikum muhterem tamaşaçılar. Efirde milletteşlerimizin turmuşun yaşayışın yaptırtışı Tatarlar tapşırığı. Bugünkü programda Şahıslar sahifesinde Tataristan'ın halk artisti Najiya Terkulova. Anın mına közlerinin görtüleri, sözünün mına ağzının şulhatlı matır etip aşıları, o söylegende de jırlagan şekilde söyleydi. Hazine Galereyasında ressam Zinur Minnahmetov'ның күргәзмәсе эшли. Зиннур безнең менә регион өчен, Кама регионы өчен бик зур художник, ул без аны инде гений, турыча әйткәндә гений дип саныйбыз. Зәй районы Кадир авылы халкы борынгы юлаларны торгыза. Бала карыймы, икмәк пешерәме, басуда эшлиме, әллә ул берәр зур начальникмы, ул барбыр татар хатыны. Әни, мин бит инде сине монда кайтып карый алмыйм, беләсең. Ялгызыңа кыен булачак. Туймазыда нигез йорт фильмы премьерасы узды. Аның репертуарын бик күп милләт композиторларының әсәрләре бизи. Татар композиторларының җырларын ул аеруча бер җылылык, эчкерсезлек белән башкара иде. Алар татар музыкасының алтын фондына кертелгән. Бүген безнең шәхесләр сәхифәсендә беренче мәхәббәт, йолдызлы кичтә, оныта алмыйм, яшьлек вальсы, Былбыл һәм башка җырларның беренче башкаручысы Наҗия Габдрахман кызы Теркулова. Гаҗәеп вакыт көз. Bir qaraganda sağış to'la, әбит күңел шул сагыш аша да рухлана. Чөнки әлеге күренеш алдында бер ничектә битараф калып булмый. Менә шундый хис тойгылар билгеле иҗат кешесе хакында уйларга, аның хакында сөйләргә мәҗбүр итә. Чөнки алар табигать белән хузурланып иҗат итә белә. Чөнки алар үзләреннән соң искә алырдай хатирәләр калдыра. Наҗия Габдрахман кызы Теркулова да нәкъ менә шундый шәхесләребезнең берсе. Аның турында без алтын көз белән тәңгәл килеп искә алырга булдык. Onun yukarılığı, büyüklüğü gel yüzün bilgirtip tura. Ol vaklanmadı. Ol popüler bulayım əli deyip əllenirse jırlap mataşmadı. Ol üz yukarılığında, üz kimelinde şul klassik eserlerini, simfonik orkestralar bilen jırlıydı eserlerini. Halk kilerinde şulay yok. Kışlar gibi kışlarga degen jırlar. Hem şunun bilen ol büyük yukarı nide kaldı. Sangat kügünde kaldı ol. Najiya apa ul менә килеп кергәчтән, филармония килеп кергәчтән, кояш килеп кергән шикелле иде. Аның менә күзләренең йөртүләре, сүзенең менә авызының шулхатлы матур итеп ачулары, ул сөйләгәндә дә җырлаган шикелле сөйли иде. Тавышының нечкәлеге, матурлыгы аның менә bütün халыкны белән шулай җәлеп итә иде. Наҗия Габдрахман кызы Теркулова 1929 елның 25 августында Әстерхан шәһәрендә туган. 1957 елда ул Казан дәүләт консерваториясының вокал бүлеген тәмамлый һәм Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясына эшкә килә. 1957 елда Наҗия Теркулова Мәскәүдә татар әдәбияты һәм сәнгате декадасында татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең солисты булып катнаша. 1958 елда Мәскәүдә эстрада артистларының бөтен союз конкурсында катнашып, дипломант исеменә лаек була һәм СССР мәдәният министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнә.
Иске алуларыбыз аның иҗатында булган вакыйгалар белән үрелеп бара билгеле. 1959 елда ул Абай исемендәге Казах дәүләт академия опера һәм балет театрында солист итеп чакырыла. Шулай ук Казах радиосының эстрада оркестры белән чыгыш ясый. 1962-65 елларда Калинин өлкә академия филармониясының музыкаль әдәби лекториясында солист-вокалист була. 1964-65 елларда Москонцерт оештырган концертларда катнаша. 1966 елда ул Татарстан мәдәният министрлыгы чакыруы буенча Казанга әйләнеп кайта. Үз эшчәнлеген филармония әдәби-музыкаль лекторий бүлегендә дәвам итә. Җырчыны гастрольләр белән бай иҗади тормыш үзенә тарта. Ул Татарстан сәнгать осталарының Мәскәү, Ленинград, Уфа һәм башка шәһәрләрендә узган концертларында катнаша. Инде менә Казанга күчкәч, менә үзегезнең иң истә калган, хәтердә калган истәлекләрегез бармы? Сезгә бит менә шул вакытта иҗат иткән күренекле мәшһүр композиторлар белән эшләү бәхете тигән. Сара ханым Садыкова да үзенең менә беренче мәхәббәтен миңа иң беренче бирде тапшыру өчен. Мин аны фондага яздым. Менә бигрәк тә бер шундый чирак истә ничектер саклана. Радио комитетта Екатерина Александровна Соколова концертмейстері күп еллар эшләгән иде бит. Аны белән репетировать иткән вакытта ишектән керә Җәвдәт Фәйзи. Култыгысына кыстырган нотасын әйе, миңа мөрәҗәгать итә күрү белән үк Наҗия сеңлем диде, менә бер җыр яздым сиңа багышлап, синең тавышыңа килешер дип. Әле карыйк ди, карап алыйк ди әле. Ошар үзеңә. Алай да утырды да, уйнап күрсәтте үзе. Бик җиңел миңа якын табигатемә, минем вальс темпосында ул айлы кичтә. Әхмәт Еркәй сүзләренә язылган җырны мин аны башкардым да фондага ул алынды ул җыр. Наҗия апа белән без Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә озак еллар бергә эшләдек, халкыбызга, милләтебезгә бергә хезмәт иттек. Бер генә эпизодны мин искә алып китәм. Вафатына берничә көнме, берничә аймы калгаштан безгә Наҗия ханым белән чыгыш ясарга туры килде. Наҗия апаның инде хәле бик шәптән түгел, таяк белән килгән әйтергә яраса, әйтте. Кирам, энем, әйдә, элеккечә без синең белән Сара Садыкованың вальс турында, вальс дигән әсәрен башкарыйк әле ди. О, Наҗия апа, ул бит классик әсәр мен әйтәм. Анда высокий ноталарны алырга кирәк дигәчтән Наҗия апа әйтте. Син элем, әйдә бер хитрит итик әле, әзгеләле. Менә шу шәйберне җырлаган чакта да ибет. Анда высокий ноталар алганда син аны баянда уйнарсың үзең генә. Ә мин ял итеп торырмын. Как будто шулай кирәк диде. Һәм без аны шулай итеп башкардык. Халык шул хәтле матур итеп, җылы итеп кабул итте. Наҗия апаның яшенә өлкән ибетендә. Менә шушы мизгел, менә шушы эпизод хәтеремә уелып калды. Югары башкару усталыгына ия булуы аны данлыклы дирижерлар җитәкчелегендәге оркестрлар белән чыгыш ясау мөмкинлеген бирә. Филармонияда озак еллар эшләп, 1991 елда лаеклы ялга чыккач та ул иҗади эшчәнлеген туктатмый. Илһамият сәхнә ветераннары клубы оешкач та концертларда, төрле очрашу кичәләрендә катнаша. Аның әле әйтәсе килә, безнең бит инде менә соңгы елларда филармония сәхнә осталарын, ветераннарын берләштергән Илһамият клубы да оешып килде бит инде. Һәм шунысы безнең өчен бик тә шатлыклы булып истә калган. 2015 елда филармония сәхнәсендә менә шушы концертларның берсендә Наҗия апабыз безнең чыгыш ясады. Үзенең яраткан тамашачысы каршысына чыкты. Һәм ул безгә бик тә кадерле шушы мизгелләр. Менә Наҗия апа җырчы буларак мин аны татарның сандугачы дияр идем. Шилтерәп аккан чишмәдәй аның чиста тавышы. Шулай бит. Күп еллар инде ул безнең филармониядә лекториядә эшләде. Онытылмас җырчы ул безнең. Һәм шулай булып калсын. Көз бәлки чыннан да моңсудыр. Хәтирәләр катыш очрашуларыбызны Татарстанның халык артисты Наҗия Теркулованың каберенә чәчәкләр салу белән тәмамлыйбыз. Затлы ул кызларыбызны искә алып, зурлап тору зарурдыр. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар, Казан. Хәзинә Милли сәнгать галереясында Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы Зиннур Миңнәхмәтовның юбилей күргәзмәсе ачылды.
Аның әсәрләре Россиянең музей һәм шәхси тупланмаларында саклана. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейында авторның 50ләп эше тәкъдим ителде. Тулырак Ләйсән Хаҗиева видео язмасында. Абыйның иҗаты нәрсә белән кызыкланыч? Аның җөрәге, монда әйтәм, безнең Булгарда, менә без хәзер залда торабыз. Аның темасы Булгария. Безнең халык бит декоративный начало бар аның. И ул аны сизә. И монда карым монументальный, исключительный сәләтле бик әйбәт эшләр. Ну, Зиннурны мин әллә качан беләм инде. Аның бит тема булган из серии «Хорошо», аннан соң тема әллә нинди. Ну, миңа ул шыйдыр. Ну, ул менә хәзер мин карыйм, ул яңа, исключительный матур. Яши тагында ачыла әле сезнең. Ачыла. Ул бик сәләтле, әйтәм, всесторонний. Мин институттан балаларны алып киләм, студентларны алып киләм. Матур, бик күргәзмә матур. Кайда гына булмасаң, кешеләр миңа бер. Менә кешеләр бер. Ну, мин яшим үземнең илемдә, Татарстанда яшим, теге нитеп, bütün детальләр, bütün формалар, ниләр, ул все-таки минем Казан, менә bütün Казан ниләреннән ул керешә. Иләр, ниләр. Ну, идея, конкретный, менә миңа бирелмәгән бер нинди заказ түгел ул минем. Яраткан ел фасылыгыз нинди? Миңа bütün табигать матур, кышында яратам, җәендә, көзне бигрәк матур яратам, язда инде алма чәчәк атканда, әллә нәрсә инде ул күңелләр җылый башлый рәхәтлектән. Ул якларда миңа бөтенесе матур, кешеләр дә шулай. Менә монда стильгә ничек килдегез? Ул үзеннән үзе чыга. Менә кеше рәсем төшерә көн сайын, мин бит көн сайын төшерәм. Аннары ничек кул үзеннән үзе шушы нигә тарттыра башлый. Кул тартырла теге әйбергә. И менә шул китә, шуңар хәлле. Аннары ничектер үзеннән үзе әкренләп үтеп бара башлый. Аннары ул ничә ел, 2-3 ел белмим ансы. Һаман эшлисең, аннары тагын какой-то нәрсә икенче бер нигә килеп чыгасың. Әнә шулай бара да бара. Кайчакта уйлар килә. Мин бу әйберне хәзер төшә. Юк, йөрәк әйтә һаман, юк син моны төшердең. Менә нәрсә ул? Моны тоже аңлап бу. Юк, мин хәзер бу әйберне төшермичем, менә бу әйберне төшермим. Кыягазны ала башлыйм, юк, теге төшерәм, һаман бу төшерелә. Менә аны ул инде, ул видимо үземнең күңел дөрестлегедер инде ул, күңел дөрестлеге.
Ләйсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез милләттәшләребез тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Зәй районы Кадер авылы халкы борынгы йолаларны торгыза. Бала карыймы, икмәк пешерәме, басуда эшлиме, әллә ул берәр зур начальникмы, ул барбыр татар хатыны. Әни, мин бит инде сине монда кайтып карый алмыйм, беләсең. Ялгызыңа кыен булачак. Туймазыда нигез йорт фильмы премьерасы узды. Хәзер без сезне Зәй районының Кадер авылына алып барырбыз. Аның тарихы 18-нче гасырдан башлана. Бүген 160 хуҗалыкта 315 кеше яши. Үткәнен белмәгән, киләчәксез калыр дип биредәге халык әби-бабалардан килгән йолаларны саклап, киләчәк буынга җиткерә. Кадер мәдәният йорты эшчәнлеге, халыкның үзенчәлекле шөгыльләре турында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Зәй районының Кадер авылы халкы безне мәдәният йорты алдындагы мәйданчыкта каршы алды. Борынгыдан килгән гадәт, ата-баба йоласы. Ипи һәм тоз болы шәкшәк белән кунакларны каршы аласы. Урак өсте күренеше күрсәтелде. Салкын чишмәләрдән су алды. Аннары бина эчендә суккан палас күренеше, кап сугу йоласы, май чабу базары күренеше белән таныштырдылар. Татар хатынының бик күп хезмәте аның. Бала карыймы, икмәк пешерәме, басуда эшлиме, әллә ул берәр зур начальникмы, ул барбыр татар хатыны. Ул барбыр шул ак калфаклы татар хатыны. Игътибарыбызны сәхнә түрендә торган үзенчәлекле бер станок җәлеп итте. Аның турында авылның хөрмәтле ак әбие Әклимә апа Юнысова тәфсилләп сөйләде. Сугыш вакытында хәтле шушы кап сугып күмер иттек инде без. Кап сук бик нык суктык капны. Кеше күрмәсен дип, беребездән бер кайча тәрәзәләр каплап таң атканчы, унар кап суга торган. Көненә 20 кап сугарга кирәк. Апчыкларны җыеп, аларны азават итәдер иген шул кап суктырган кешегә аңар ташлар, кымнар тутырып, элек шул бүәгәннәр инде. Аннан мылай аңар төрле әйберләр дә салганнар инде. Малларга ашамлык диләр, ул бит бик матур чиста капчык буладыр. Кадер авылы җирлегенең яше дә, карты да үз бабалары калдырган мирасны кадерләп саклый. Рөстәм Шиһабетдинов кап сугарга бабасыннан өйрәнгән икән. Менә бу станокны саклап калдык инде. Элек Бистебашы дигән авыл халкы шушыны кап сугып тормыш күргәннәр. Шуны бездә Биш авылында, Түбән Биш авылында базар булган. Шунда алып төшеп, сатып, майга әйбергә алыштырып, нашайтырып яшитергән булганнар. Бик жарлы гаиләләрдә генә булган майбер, байларда булмаган. Кадерлеләр элек-электән иген икән, мал туар асраган, кырчылык белән шөгыльләнгән. Болта осталары тимерчеләр, агачтан савыт ясаучылар, саламнан һәм талдан төрле әйберләр үрүчеләр булган. Халкы тырыш, эшчән, үҗәт аның. Гармуна гомерлек юлдашы аны. Издереп гармунда уйнау өстенә 88 яшьлек кул остасы Фаит Сәитов ат җигү, иярләү, кирәк-яраклары да ясый. Карны минем кулдан үткән. Менә бөтенесе дәген. Шөкеп ясалган әйберләр. Сабан туйга исә ул кыштан ук әзерләнә. Дуга, ияр, ыңгырчак, бирбия һәм башкаларга бизәкләр ясый. Алар бик үзгә. Атның бөтен җәме шушы. Оны шүпрәк белән генә нитеп бизәп булмый. Менә шушы тәнканы шүпрәктә куела. Дугаларга кызыллар куела. Колокольчиклар ишене куйсаң да була. Булмаса берәү дә ярый. Николай Иванов да баянда уйный. Әле рәсем сәнгатенә дә мөкиббән. Тормыш иптәше Мария тегү-шигүгә уста. Ивановларның кул эшләреннән торган күргәзмә тагын бер ачыш булды дисәк, ялгыш булмас. Мин рәсемне үзем яшьтән үк ясый идем. Берсе карандаш белән, краскалар белән дә рәсем төрле рәсемнәр үзем өчен генә, үзем просто. Мин карап та чигәм инде, кешедән дә алып чигәм. Аннан соң бит хәзер картиналардан да карап чигәм инде. Табабыз инде.
Эш сөйгәнне ил сөйгән диләр безнең халыкта. Бүгенге күргәзмәдә катнашучылар моңа дәлил. Инде бу әйберләрне, кызларны, дигәндә җегетләрне ясадым. Кунаклар килгәндән безгә, мин әйтәм, нинди бер бүләк бирәм микән сезгә дип ниткәндә, уйлаганда башыма килде дә әйтәм, туктале, сез бит Сургуттан кайтканыгыз, сез Татарстанны онытмагыз әле дип, менә татар җегете белән кыз бирдем дә бик шатландылар. Шуңа инде әйтәм, булар шатландыра, может бүтән кешегә дә ошар дип. Нинди генә иҗат эшләре юк монда. Икебаны, тапкырлап чигелгән картиналар, чәчәкләр дисеңме. Рузилә Нефёдова һәр нәрсәгә уста. Хәер, ул гына түгел. Күргәзмәдә урын алган һәрбер әйбер күз явын алырлык. Безнең халык нинди эшкә тотынса да булдыра шул. Бу бик куандыра. Роза Диатуллина, Татарлар, Зәй районы, Кадер авылы. Башкортстанның Туймазы шәһәрендә Нигез йорт фильмының премьерасы булды. Фильм Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәме белән төшерелгән. Очрашу Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, язучы, шагыйрь, драматург Галимҗан Гыйльмановның Нигез йорт исемле хикәясеннән үзек белән башланды. Тулырак үз хәбәрчеләребез репортажында. Әни, мин бит инде сине монда кайтып карый алмыйм, беләсең. Ялгызыңа кыен булачак. Башкортстанның Туймазы шәһәрендәге Спутник кинотеатрында Нәсүр Юрышбаевның Галимҗан Гыйльманов әсәре буенча куелган Нигез йорт исемле кыска метражлы нәфис фильмының премьерасы булды. Фильм Татарстан мәдәният министрлыгы аша бирелә торган субсидия акчасына төшерелгән. Субсидияның күләме 1 миллион сум. Иң башта без инде киноны Пермь өлкәсендә төшерергә дип уйлаган идек. Уенда режиссерның тәкъдиме белән. Biz Пермь өлкәсенә барып карап кайтканнан соң шу кадәр күңелсезләндек дип әйтергә кирәк, чөнки режиссер тәкъдим иткән безгә йортларда, декорациядә һәм шулай артистлар да безгә ошамады һәм безгә ярамады дип әйтергә кирәк инде. Шуннан соң инде без яңадан Казанга кайтып, яңа урын, локация, яңа артистлар, артистлар эзли башладык. Шуннан соң менә көтмәгәндә Худайның рәхмәте белән Фәнир абый Казанга килгән булган, ул кирип чыкты минем янга да, шунда инде сөйләшеп киттек тә без аның белән. Фәнир әйтте, издәнеп йөрмәгез ди. Туймазыда бөтен нәрсә бар ди. Йорт та бар ди, урын җирдә бар, декорациялар да бар һәм иң мөһиме менә дигән татар драма театры бар ди. Фильмда безнең 3 Туймазының атказанган артисты катнашты. Рима Ключерева, Алик Зайлялов, Гөлнас Латыпова. Театрның иң көчле артистлары дип әйтергә кирәк. Безнең фильмның уңышы да, безнең бәхетебез дә алар катнашындадыр. Алар бик җитди бу фильмга карадылар. Алар өчен дә, безнең өчен дә дип әйтергә кирәк, бу беренче тәҗрибә. Сценарийны Галимҗан Гыйльманов хикәясе буенча режиссер Нәсүр Юрышбаев үзе язган. Фильм танылган эшкуар, композитор Фәнир Галимов ярдәме белән Башкортстанның Туймазы районының Төмәнәк авылында урнашкан Бабай утары тарихи мәдәни үзәктә төшерелгән. Бик мин шатмын шушы фильмда үземнең күпмедер үземнең файдамны кертү, үземнең нәрсәдер эшләй алганыма мин бик шатмын. Һәм инде моның һич шиксез дәвамы кирәк. Бүтән халыкта шуны сорый. Фильмның продюсеры Әлфия Хадиева, директоры Рөстәм Сәрваров. Төп рольләрдә Туймазы татар дәүләт драма театры актерлары, Башкортстанның атказанган артистлары Рима Ключерева белән Алик Зайлялов. Билгеле, бу әсәр сәхнәгә куелышы да бик матур булыр иде. Һәм кино булып менә шушылай күп күләм халыкка күренүе дә бик матур күренер, чөнки аның темасы шундый изге тема, кешеләрнең күңеленә ятышлы тема. Кино ул өчен тормыш, сәхнә актеры ул уйнауга керә, үзеңнең хисең белән яшәсәң дә, озак керәттәге тамашачыңа җиткерергә тырышасың. Һәм монда сине җәлеп итә кино оператор, видеокамера. Нәсүр Юрышбаевның Нигез йорт фильмы Төркиянең Алания шәһәрендә үткән Без бергә 2018 халыкара фестивалендә лауреат исемен яулаган. Кыска метражлы драма иң яхшы актер эше номинациясендә җиңгән. Артисткалар уйнаган, артисткалар бик оста уйнадылар, актерлар.
сюжет бик матур күренгән. Бүгенге көндә ул бик актуальный. Авыл тормышын чагыла торган. Шушы әби белән бабай авылга кайткан икән. Алар хәзер аларның балалары да булырга тиеш. Балалары хәзер шушы авылда яшәп калырга тиеш. Бу татар авылларының бер чагылышы күрсәтә торган һәм шушы дәвамлы булыр һичшиксез дип уйласым килә. Илина Кунафина, Татарлар, Уфа. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге менә шулар. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Авырлыкларга бирешмичә яшик. Сау булыгыз.